Әлфия апа, минем сиңа бер соравым бар иде. Минем менә әниемнең тиздән туган көне җитә, ә мин аңа нәрсә бүләк итәргә дә белмим. Әлбәттә, чәчәкләр. Чәчәкләр дисеңме? Чәчәкләр бит алар озак тормый, 1-2 көннән шиңә дә бетә. Гөлнара, әйдә, без синең белән шинми торган чәчәкләрне ясыйбыз. Әйдә, балалар, әйдәгез сез дә безгә кушылыгыз. Без бүген чәчәкләрне матур рәсем итеп ясарбыз. Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә гади карандаш, помалалар, гуаш буяулар, стакан белән су, губкалар, палитра яисә тәлинкә һәм ак кагаз бите кирәк булачак. Иң элек рәсемдә өстәл ясыйбыз. Аннары вазаны билгелибез. Аннары рәсемдә чәчәкләрне билгелибез. Менә шундый түгәрәкләр ясыйбыз. Сез дә безнең арттан кабатлагыз. Чәчәкләрнең яфракларын һәм таҗларын ясап куябыз. Куе зәңгәр төсне алып, вазаны буярга керешәбез. Бераз гына ак төсне алабыз һәм тәлинкәдә зәңгәр һәм ак төсләрне катнаштырабыз. Менә шундый матур зәңгәр су төс барлыкка килде. Палитрадагы төскә тагын зәңгәр төсне өстибез һәм вазаның кырый-кырыйларын шул төскә буйыбыз. Ике төсне бер-берсенә төрлечә кушып, ачыграк һәм караңгырак төсләрдән күчеш барлыкка китерәбез. Тагын ак төсне күбрәк кушып, вазаны буяп бетерәбез. Дуслар, игътибар итегез. Вазаның бер өлешен без буямыйча калдырдык. Ул аның кояш төшкән җире булачак. Хәзер инде чәчәкләрне дә буярга вакыт килеп җитте. Без тәлинкәбезгә төрле төсләрне бушатабыз. Сары төсне куйдык. Хәзер кызыл төсне алабыз. Ура җиләге төсен шулай ук тәлинкәгә сылыйбыз. Аңа зәңгәр төсне кушып, шәмәхә төс ясыйбыз. Һәм зәңгәр төсне шулай ук үзен дә тәлинкәгә сылап куябыз. Димәк, безнең 4 төс килеп чыкты. Кыры губканы алабыз һәм кулыбызга аны шулай түгәрәкләп тотабыз. Һәм төсләргә манып, рәсемдә чәчәкләр ясый башлыйбыз. Дуслар, фантазиягезне эшкә җигегез. Рәхәтләнеп иҗат итегез. Дуслар, буяуларыгыз бетеп китсә, бер дә борчылмагыз. Тагын гуаш буяуларны тәлинкәгә салып куегыз. Ә без дәвам итәбез. Әлфия апа безнең ачык төстәге сары төсне дә өстәп куйды. Шулай эшләгәндә безнең чәчәкләребез тагын да күләмлерәк булачак. Төрле төсләрне бер-берсенә катнаштырырга, тәҗрибәләр ясарга бер дә курыкмагыз. Дуслар, хәзер әз генә ял итеп алыйк һәм матур
файдалы чәчәкләр турында видео карап китик. Гөлчәчәк. Роза шипшин чәчәкләр патшабикәсе. Татар телендә аны гөлчәчәк дип атыйлар. Археологлар фикеренчә, бу чәчәк кыргый табигатьтә 35 миллион ел элек барлыкка килгән. 2000 ел ярым элек аны борынгы Кытайда матурлык өчен үстерә башлаганнар. Бүген роза бакчаларның һәм паркларның шипшин бизәге. Кыргый гөлчәчәкне урманнарда очратырга мөмкин. Роза каты һәм туры сабаклы куакта үсә. Куакның биеклеге 20 см-дан 6 метрга җитә. Сабакларында очлы энәләре була. Шулай да бер энәсе дә булмаган гөлчәчәкләр дә бар. Син беләсеңме? Бу чәчәк чия, абрикос, алма, шәфталу, слива, груша һәм миндальның якын туганы. Роза төрле зурлыкта була. Дөньядагы иң кечкенә роза чәчәге си. Испан теленнән ул әйе дип тәрҗемә ителә. Аның диаметры нибары 5 мм. Иң зур чәчәкле розаларның берсе Поль Нейрон. Аның чәчәкләренең диаметры 20 см. Дөньядагы иң зур роза куагы Леди Бэнкс. Ул 740 квадрат метр мәйданны били. Бу шипшин футбол мәйданчыгы кадәр. Гөлчәчәкләр төрле төстә була. Розаның һәр төсе нәрсәнедер булса аңлата. Кызыл розалар яратуны, аклары чисталыкны, сарылары шатлыкны, аллары сыклануны, кызгылт сарылары горурлануны, зәңгәр сулары хыяллануны белдерә. Менә кара розаларны аерылганда бүләк итәләр. Син беләсеңме, безгә кара булып тыелган розалар чынлыкта кара түгел, куе кызыл төстә. Розаны ашап та була. Аның таҗларыннан кайнатма кайнаталар, желе һәм бал ясыйлар. Киптереп, чәй итеп эчәләр. Роза таҗларын салатларга да салалар. Аларда С витамины бик күп. Гөлчәчәк бик хуш исле чәчәк. Болгариядә розадан хуш исле май ясыйлар. 1 грамм роза майы ясар өчен 2000 гөлчәчәк кирәк. Менә нинди икән ул чәчәкләр патшабикәсе. Дуслар, менә шундый файдалы икән ак чәчәк һәм тузганак. Без дәвам итәбез. Уртача зурлыктагы пумаланы алып, чәчәкләрнең үзәкләрен ясыйбыз. Алар түгәрәк формасында булачак. Чәчәкләрнең сабакларын һәм яфракларын ясарга да вакыт килеп җитте. Без яшел буяуны алабыз һәм чәчәкләрнең яфракларын ясыйбыз. Алар безнең чәчәкләр арасыннан матур булып күренеп тора. Дуслар, чәчәкләр арасындагы буш урыннарга яшел яфраклар ясап куйсагыз, бәйләмегез тагын да матуррак килеп чыгар. Әле чәчәк атырга өлгермәгән бүреләрне дә ясыйбыз. Алар тамчы формасында. Кечерәк яфракларны нечкәрәк пумала белән ясау җайлырак. Өстәлне буярга керешәбез. Без күк төсне сайладык, сез күңелегезгә ошаган теләсә нинди төсне сайлый аласыз. Рәсемебез тагын да матуррак булсын өчен өстәлне чәчәк таҗлары белән бизибез. Вазадан төшкән күләгәнне дә ясап куярга онытмыйбыз. Ак төсне алып, нечкә пумала белән яфракларга детальләр өстибез.
Дуслар, менә шундый матур чәчәк бәйләме килеп чыкты. Без чәчәкләрне губкалар, вазаны һәм яфракларны пумала белән ясадык.